Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда Татарлар тапшыруы студияда Илдар Кыямов. Студиябезнең бүгенге мөхтәрәм кунагы тарих фәннәре докторы, профессор Фаяз Хуҗин. Хәерле көн, Фаяз абый, исәнмесез? Исәнмесез. Иң беренче сүзебезне Ачык университеттагы эшчәнлегегездән башласак иде. Анда бит күбесенчә яшьләр инде. Бераз өлкәннәр дә йөри, кызыксыналар. Аларның югары белемнәре бар. Я авиация институтын бетергәннәр, я ул хуҗалык институтын бетергәннәр. Әмма хәзер соңгы вакытта үзе күрәсе тарихка шул тикле ихтияҗ артты. Тарих белән бөтенсе кызыксына. Шуңа күрә бик әйбәт булды менә бу Ачык университет дип атала торган җәмгыять инде. Шул тикле әйбәт эшләп китте ул. Һәм анда рәхәтләнеп инде менә үземнең тема буенча дәресләр алып бардым. Кеше күп йөри. Ул бераз түләүдә бугай. Аннан соң бер сәгать, кайбер чакта сәгать ярым, 2 сәгатькә дә җитә, сораулар бирәләр. Менә шунысы бик кызганым. Үзең генә сөйләү түгел, анда прогноз ясар өчен нинди темалар кирәсендәрәк. Шул тикле әллә инде сораулар бирәләр, шул тикле кызык сораулар бирәләр, әйме. Минем күңелем була. Аннан соң бинадан чыккач та һич айрылып китеп булмый. Анда да сөйләшеп торабыз. Бик күңелем булды мине шуңа чакырганнар өчен. Киләчәктә дә ул эшне дәвам итмәкче булабыз әле. Менә Сәләт форумы үзенең эшчәнлеген төгәлләде. Балаларның җәйге лагерьларында да булгансыз, биләрдә дә дип беләм. Менә андагы лекцияләрдә сабыйларның күңеленә хуш килгән. Мин Сәләт эшендә шул 90-нчы еллардан башлап Сәләт барлыкка килгәннән әйтергә кирәк инде. Катнашып киләм. Анда да бит мин үзем табигатым буенча педагог дип саныйм мин. Тик менә педагогика институтын бетермәдем инде. Әмма мәктәптәшләргә туры килмәде. 2 ел укытып алдым. Ул мәктәпне, укытучыларын һаман да сагынам, кайберләр белән очрашып торам, әйме. Әмма монда Сәләт килеп чыккач инде, ул минеке. Рәхәтләнеп шуларда балалар белән аралашып йөрибез. Балалар да бит аның тегенде мондай балалар гына түгел, тәртипле, сәләтле чыннан да балалар, әйме, әйткәнне тыңлыйлар. Баштарак чорларда бит анда бары тик Казан дәүләт университетыннан инде ул вакытта доцентлар, профессорлар гына эшләде. Шагыйрьләрне, язучыларны чакырдылар. Хәзер дә ул традиция дәвам итә, әмма Сәләт лагере инде үзенең профессионал кешеләрен тәрбияләде. Мөмкинлек булган чакта барам, әлбәттә. Узган ел, менә бу ел шул менә бу эпидемия булу аркасында артык җәйкене барып булмады. Әмма ләкин аның танышынсы бар. Аның җитәкчеләре 2 тапкыр елына үткәрә конкурслар, фестиваль, олимпиада формасында инде конференция. Фәнни конференция балалар өчен. Декабрь аенда булган берсе, икенчесе шул март-апрель аенда була. Икесендә дә мин катнашам, әлбәттә, һәм мәктәпләргә хәбәрләр җибәреп, тарих буенча күбрәк балалар килсен дип тырышам инде. Аларның имшак кына язылган докладларында мактарга туры килә. Чөнки шул ел белән аларның тарихка тартасың инде. Рәхәтләнеп эшлим алар белән. Анысы да мөһим димәк, sizin инде әйткән сүзегез уңдырышлы җиргә барып төшә. Иншалла шулай булсын. Һәм менә күптән түгел генә яшьләр форумы төгәлләнде. Бу хакта без мәгълүмат биреп бардык һәм алга таба шуны әйтәсем килә, аның эшчәнлегендә дә актив катнашкансыз, бигрәк тә эксперт буларак дип беләм. Менә эксперт буларак кына да түгел, әлбәттә. Монда шулай ук инде мин үземнең белгәннәремне яшьләргә җиткергә теләп, алар белән бик кызык маршрут төзелгән иде. Менә шул маршрут белән Болгар шәһәрләре буйлап йөреп кайттык без. Әле күптән түгел генә. Бер катна да үтмәде. Димәк, без башладык үзебезнең Казаннан. Казанда тарихи шәһәр булдык, Кабан шәһәрлегендә, аннан соң киттек Кашанга юл буйлап, аннан соң киттек Чистайга, анда безнең Жүкәтәү, аннан соң киттек Биләргә, Биләрдән Суварга, Сувардан Болгарда. Болгарда без кичке 9-да идек. Барыбер карадык, армадык. Шул
Bulgar күрсәткәч инде яшьләргә киттек без Ульян өлкәсендә, анда Стармай дигән җирдә шулай бик кызыклы археологик истәлекләр дә бар. Анда булдык һәм инде бик кызыклы бусы инде ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган конференция булды. Шунда да катнашып, андагы чыгышларны тыңлап киттек. Иделнең теге ягына, уң ягына чыгып, анда Тәтеш районы, Буа районнарын карап. Менә нык арылды, әйме, һаман юлда бит, һаман автобуслар белән гөлчиләргә дә сөйләргә кирәк. Әмма шул тикле инде күңелем булып кайтты алардан. Иң мөһиме, мин түгел, яшьләр бик разый калды. Алар бик күп, аларның әйтүе буенча инде бик күп информация алдылар. Һәм аның бит максаты алар безнең киләчәк. Киләчәк. Халкыбыз яшиме, юкмы? Алардан тора. Шуңа күрә аларда милли аң күбрәк булсын, күбрәк үссен. Без бит татарча сөйләшәбез алар белән. Кайберләре татарча артык җәелеп китә алмый, әмма татарча сөйләшәләр алар. Күбрәк русча сөйләшкә туры килә бит инде безнең заманда. Менә ул яктан да бик әйбәт булды инде, кызык булды. Алар үзләренең фикерләрен әйттеләр. Автобус бара, без анда микрофоннан аралашабыз, аларны да сөйләттерәбез. Кем кайда эшли, нәрсә белән кызыксына, татарча сөйләттерергә тырышабыз инде. Шулай итеп, 2-3 көн эчендә гаҗәп зур һәм файдалы эш эшләдек дип кайттым инде мин үзенә күрә. Шуннан да булса да кирәк. Менә яшьләр арасында чын тарихчы булырдай, профессиональ дәрәҗәдә бу эшчәнлек белән шөгыльләнерләре бармы? Бар, әлбәттә. Монда да бер ханым өзенең кызы белән, 2 кызы белән килгән инде. Берсе 6нчы классны бетергән. Нәрсә, кем булырга телисең соң дип сорады инде алып баручы Айрат Фәйрахманов. Ул әйтә, археолог булырга телим ди, Фаяз абый кебек ди. Минем инде күңелгә май булып ятты димәсәң, мин әйтәм әле киләчәктә эшләргә кешеләр булачак, Алла бирсә, үзем татар ди. Яшьләр арасында бар тартылу археологиягә. Андый проблема юк бездә. Яраталар. Менә яңа басмалар булып тора, менә булса да шактый кызыклы. Болгар татар дәүләтләренең атаклы идарәчеләре дигән китап. Менә бу халыкта минем уйламча зур кызыксыну уятты булса кирәк. Чөнки тарихны без бит инде идарәчеләр аша телебезме, теләбезме кабул итәбез, дөрес бит? Әйе, шулай. Әле ул чыннан да бик кызык китап булды һәм халыкны кызыксындыра торган китап булып чыкты. Аны сатып та алалар, укыйлар да, миңа да әйтәләр, шалтыраталар. Һәм әле күптән түгел безнең күренекле язучыбыз, тарихи романнар авторы Марат абый Әмирхановның Мәдәни җомгада басылып чыккан рецензиясе бер полоса булып басылып чыккан икән. Мин аңа әйтәм, рәхмәт тә әйтә алмадым. Әле күрдем генә, 2-3 көн элек кенә миңа әйттеләр дә. Аны укып та чыкмадым, әле Фәннәр академиясе китапханасына кирип укып та чыгасы бар аны. Бай мәдәни җомганы мин алып барам инде, бусын нишләптер күрмәдем. Шулай итеп кызыксыну тудырды. Һәм Татарстан китап нәшрият яңадан миңа мөрәҗәгать итте, аны рус телендә чыгарырга. Менә сентябрь ахырларында бәлки ул китап киштәләрендә урын алыр дип көтәм инде. Кайсы чор дәүләтләр күз алдында тотыла, кайсыларын өйрәндегез? Моннан хунлар чорынан башлыйбыз без әлбәттә. Төрки халыкларының тарихы тирәнгәрәк тә китә, әмма хәзерге вакыттагы бөтен төрки дәүләтләр үзләренең тарихын шул хунлардан башлыйлар. Хунлар бар монда, төрки каганаты турында белешмәләр, аннан соң Бөек Болгар, Кубрат хан Болгары, Хәзәр каганаты, Идел Болгары, Алтын Урда, Казан ханлыгы. Шул дәүләтләр турында, аларның халкы турында язам һәм идарәчеләре. Аларның идарәчеләре турында нидер шундый бер энциклопедик справочник характерында китап булып чыкты ул. Археологик казу эшләре алып барасызмы? Хәзер алып бармыйм. Инде күптән дип әйтә алам, башка эшләр дә бар. Күп казылды. Аларны бит өйрәнергә дә кирәк. Өйрәнеп китаплар чыгарырга, мәкаләләр язарга кирәк. Ансы да бар. Икенче яктан, менә безнең биләр
каласы соңгы вакытта игътибардан читтәрәк калып килә. Анда казу өчен бик күп акча кирәк. Акча бирелмәй. Соңгы вакытта бөтен игътибар башта Казанга, Аллаһка шөкер, мен анда эшләп калдым. Аннан соң Болгарга, аннан соң инде менә бу Жия Свияжск шәһәренә бирелде. Ансы да бик дөрес. Менә хәзер әкренләп эш алып барыла инде. Киләсе елдан, Алла бирсә, биләрдә дә аз гына булса да казый башлаячакбыз. Биләр бик начар өйрәнелгән әле. Болгарның тарихында, башка шәһәрләрнең тарихында белеп булмый, әгәр дә биләрне казып өйрәнмәсәң. Хәтта Фәүзия апа Бәйрәмова әйткән иде микән, тарих фәннәре кандидаты, биләр хәтта әһәмиятлерәк тә түгел микән әле Болгарга караганда. Ул дөрес әйтә. Фәүзия апаның әсәрләрен укып барам, аңа бик зур рәхмәт, бик күп үзебезнең тарих буенча эшләгән кеше, матур әдәбият буенча, тарих буенча да, ул безнең өчен үрнәк булып тора. Шуннан да ул без эшләргә тиешле эшләрендә эшләп бара. Аның фикере дөрес дип саныйм. Менә соңгы вакытта тарих белән кызыксыну артты. Хәзер төбәкчеләрдә авыл тарихларын, район, кала тарихларын язучылар суканы тирәнгәрәк батырып сөйлә башладылар, чөнки архивлар ачылды, архивларга керделәр дип саныйм. Үзегез бу мәсьәләдә нәрсәләр уйлыйсыз? Мин нәрсә уйлыйм? Беренчедән, элеккеге чордарак та, менә 90-нчы елларда бераз күтәрелә башлады инде кызыксыну, китаплар чыга, авыл тарихлары. Мин аларны әллә нинди юллар белән эзләп ала идем. Минем китапханәмдә ярыйсы гына шундый авыл тарихына караган, төбәк тарихына караган китаплары җыелды. Аларны мин укып барам. Берсе яхшырак язылган, икенчесе шул истәлекләргә таянып кына дигәндәй. Ләкин барысы да кызык. Халык аны бик ярата. Хәзер икенче мәсьәлә нигә күтәрелде, икенче дәрәҗәгә күтәрелде инде өйрәнү. Халык хәзер Сәвәскәр тарихчыларын әйтәм, архивларга бара. Үзендә булган материаллар белән генә канәгатьләнмичә архивларга бара. Ансы да бик әйбәт. Менә инде бөтен татар дөньясына бик яхшы таныш тарихчы, укытучы ул, дөресрәге, үзе физика, математика укытты. Нурулла Гариф. Бүген аның туган көне, тәбрик итәм. Ул минем шәкертем дә. Ул бит ел сайын диярлек бер-ике китап чыгара. Авыл тарихына багышланган. Инде шул Балык Бистәсе районының бөтен авыллары өйрәнелеп бетте дияргә була. Балык Бистәсе районыннан читкә дә чыга ул. Шул тикле кызык нәрсә. Шаллы шәһәрлеген. Шаллы шәһәре, анда без бергә казу эшләрдә алып барган идек. Инде алар акча табып авыр хәзер бастыралар, бастырылган әйберләрен бушка тараталар, бастырылган китапларын. Халык шул тикле рәхмәтле. Шулай итеп, мин инде Нуруллага әйтәм, синең урының җәннәттә инде. Анда бер дишектә булырга мөмкин түгел. Шул тикле күп эшләр башкара. Ул гына түгел, башкалар да бар бит хәзер. Менә шул Туган як дигән журнал чыгып килә бит, Дамир Исхаков, анда Альберт Бурханов бик актив эшләйләр. Аларның эшләрен хупларга һәм һәр вакыт ярдәм итеп торырга кирәк, әлбәттә. Шуннан да шулай. Татарстанның археологик картасы яңартылырга тиеш дип санамыйсызмы? Аны ул 1-2-3 тапкыр басылып чыкты инде. Без аны башта 90-нчы елларда бастырган, 81-нче томаның 81-нче елда ук чыккан иде. 6 том килеп чыкты ул безнең. Ул күрсәтеп тора безнең Татарстанда не кадәр күп археология памятниклары, археология истәлекләре. Аннан соң бераз өстәлеп тә чыкты ул 2000 еллар башында икән. Хәзер бөтенләй икенче таләпләр куела ул археологик картага. Беренчедән. Икенчедән, әле biz бит археологлар кил эшләп торабыз. Я бер районга, икенче районга чыгып, казыган вакытта да тик ятмыйбыз, менә шушы объектны казып кына. Тирә-юньдә разведкалар үткәрәбез. Әле күп истәлекләр табылган авыл, шәһәр урыннары, борынгылары инде. Алар әле археологик картага кертелмәгән, шуңа күрә ул яңартылырга тиеш, без аның өстендә эшлибез. Һаман тулландырып торабыз. Мине бигрәк тә
Татарстанның көнчыгыш районнары борчый. Анда азрак эшләргә туры килә. Менә шул Әлмәт, Бөгелмә, Лениногорск, Ютазы демәсә, аннан соң инде менә бу Мөслим Мензәле, Актаныш районнары, Сарман районнары, аларда азрак археологик истәлекләр билгеле. Җәй районында да аз. Үземнең район югыйса, һаман менә чыгып эшләгән юк ул якка. Бәлки алга таба булыр әле. Менә су асты археологиясе безнең өчен, республика өчен көнүзәк мәсьәлә түгелдер инде, әлбәттә. Без бит инде Италиядә түгел, Грециядә түгел дигәндәй. Шулай да менә су астында калган ядкәрләр, һәйкәлләр бар. Менә аларның язмышын Илдар әфәнде, ул зур проблема. Чөнки менә шул 50 елларның ахырында бит барлыкка килде Куйбышев су саклагычы, 70 елларда, 74 елда инде тутырылды Түбән Кама су саклагычы. Ул су астында бик күп археология истәлекләре калды безнең. Менә уйлап карагыз, менә йөрәгемә ярамый, ул санны искә төшерәсе дә килми. 700 ул бит бик күп сан. Уйлап карагыз, 700 авыл, шәһәр урыннары, каберлекләр, бөтенесе су астында. Алар арасында уникальләр дә булгандыр инде. Әйме без белмибез генә. Аларны без билгеләп кенә чыктык. Алар билгеле иде, ләкин казылмаган иде, өйрәнелмәгән иде. Алар менә су астында калды. Шуларның берсе, сүзе уңайыннан әйтеп китәм, менә Измир, татарчасы Әҗмир авылы. Ул Болгардан 40 километр чакрым ераклыкта гына урнашкан, Кама буенда. Шул тикле уникаль поселение, авыл дип әйтергә булмый, ул шәһәргә якын. Ул шәһәр булганда, ләкин аның ныгытмалары юк. 62 гектар. Ул Болгардан зуррак булган. Монголларга кадәрге чорда Болгардан зур булган һәм Болгарга караганда анда әйберләр дә күп менә. Аны жүннәп казып булмады. 61 елдан бирле, 1961дән бирле, менә соңгы елларга тикле Евгений Петрович Казаков анда эш алып барды, җыеп барды. Су август-сентябрь айында кимей, монда ачык кала, менә шунда бик күп табылдыклар ята инде. Уйлап карагыз, Болгарның үзендә казылмалар вакытында 2-10 гасыр акчасы табылган. Бар тик 38 елдан бирле казып. Монда 200. Болгарда артык күп түгел, сәүдә белән бәйләнгән әйберләрдә үлчәүләр, мәсәлән, тимер, бакырдан герләр. Монда 400. Менә шушы истәлек бит, шушы авыл, шәһәр урыны су астында калган. Хәзер менә уйлагыз, андый алар бит инде күп 700ләр арасында борынгы таш гасырынан башлап шушы 18-нче йөзләргә тикле гаҗәп. Шуңа күрә мөмкинлек булган чакта без онытмыйбыз. Евгений Петрович хәзер инде карт, ләкин ул үзенең тәҗрибәсен безгә бирде. Яшь археологлар мөмкинлек булган чакта көймәләргә утырып, менә шул август-сентябрь айларында, хәтта октябрь айларында Куйбышев су саклагычында йөриләр, кызыклы объектлар табалар, тикшерәләр. Шул ук нәрсә инде Түбән Кама су саклагычында да. Һәм су киткән елларда, коры елларда бигрәк тә мөмкинлек ачыла бит. Мөмкинлек ачыла, андый вакытта инде без эшләп калырга тырышабыз. Инде киләсе елга бу инде киләчәккә планнар рәвешеннән булыр. Ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулачак бит инде. Менә бу уңайдан да ниндидер проектлар, күзаллаулар бардыр дип. Әлбәттә, күп эшләргә кирәк бу өлкәдә дә. Менә без биләрдә булып кайттык, әйме. Мин шаккатам бөтенесе белә, дин әһелләре дә, мөфтияттә беләләр. Югары безнең оешмаларда инде президентка тикле бик яхшы белә, биләрдә бит әле 70-нче елларда ук ачылган иде, 10-нчы гасырда Ибн Фатлан килгән чорда төзелгән мәчет. Ул мәчетне без бераз күтәреп куйган идек, әмма ул җимерелеп бетте. Бөтенләй җимерелеп бетте. Аны артык акча кирәк түгел, ул бит начар сакланган, аның нигезе генә бар. Шул нигезне моторлап куярга бит берничә йөк таш кирәк. Ашым килмәгә күбрәк инде, әмма ләкин эшләргә була. Әмма аның консервациясе, реставрациясе менә бу 1100 еллыкка
әзерләнү планнарынан төшеп калган. Бу минем һич башыма сыймый. Аның буенча әле эшләргә кирәк менә. Инде үземнең кулдан килгәннәр. Менә хәзерге вакытта без язып бетердек инде. Петербургтан безгә заказ килгән иде. Болгар шәһәре һәм ислам цивилизациясе дигән китап язырга. Ул китап 3 телдә чыгачак. Татар телендә, рус телендә һәм инглиз телендә. Рус телендәгесе инде әзер дип әйтерлек. Менә бүген иртәгә мин русчадан татарчага тәрҗемә итеп бетерәм. Үзем тәрҗемә итәм, чөнки миннән башка тәрҗемәчеләр бар әлбәттә, әмма бу бит бераз үзенчәлекле текст инде. Археология, мин үзем яхшы тәрҗемә итәм. Инглизчә шулай ук чыгачак инде, ансы да бик кирәк. Әлбәттә. Булгарны һәм ислам цивилизациясын, ул бит цивилизация. Цивилизация ул зур сүз, әйме, теге дин дип советлар вакытында көрәшкән булдылар, алай түгел. Менә шуны бөтен дөньяда күрсәтергә кирәк. Алайса безнең әле эшләр шактый икән. Сезнең шактый, Аллага шөкер, эшләсә генә бар. Иншалла, менә Ходай Тәгалә саулык бирсен, татлыктан айырмасын, иминлектән, һәм ул фәнни казанышларның сөенешендә күреп сөенергә, куанырга насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт катнашуыгыз өчен тапшыруыбызда. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта тарих фәннәре докторы профессор Фаяз Куҗин булды. Аның белән саубуллашабыз. Тапшыруыбыз тәмам, бергә булыйк, бердәм булыйк.